Бүгін менің тұрмышымда шираттағы жеңілерімнің бірісі болды. Өз-өзімнің ялқаулығымны жеңіп, ертеңгі 6-да тұрдым. Мен ашымды кішкене жеңу. Яшілік таушы хит парады резидентларының нендей жеңілері бар екен? Бұл сұрауға жауап келесі сағатта. Ғадеттәгіше бар мәғлүмәтні сізге мен Диана Тажидинова жеткерермін. Таушылар жетмеу сәбәпле бір резидентіміз хит парадтан тішіп қала. Әлігі клипні соңғы тапқыр қара бұзық. Жәйгет күннер, бұлында гүллер, қайда қалдылар, соң ұл шақылар. Дәуге сап кісілер, тылсымлы кішілер, қайда біздің ялқын ұшақылар. Мың түрлі сұрау, мың түрлі юрау, мәхаббәтім, қайда сен, қайшан көрішәбіз, қайшан ұшырашабыз. Ümitlenip seni kütem min. Min türlü sorav, min türlü yurav, Mehabbetin qayda sin, qayşan görüşəbiz, qayşan uçraşabız. Ümitlenip seni kütem min. Тапшырубызның бүгінгі премьерасы. Қарайбызмы? Әлбәттә. Жыршыны яки жырны ұшатсағыз, 10-20 номерна тауышлар юлларға ұнытмағыз. Кім бірінші болуын сіз гіне хал етесіз, дуслар. Бар булганнам минем, бары синең белән бәйләнде. Син очраткан көннән минем тормыш әкият дөньясына әйләнде. Хыялымда йөргән солтаным син, син бит миңа язмыш бүләге. Тормышымны нурга күмгән өчен өзелеп сөям бәгърем мине сине. Хыялымда йөргән солтаным син, син бит миңа язмыш бүләге. Тормышымны нурга күмгән өчен өзелеп сөям бәгърем мине сине. Өзелеп сөям бәгърем мине сине. Аделя фикеренчә иң зур җиңү ул үзеңне җиңү. Төрле куркулар, ялкаулык, начар гамәлләрне бетерү бик авыр дип саный кыз.
Кечкенә вакытта кыз караңгылыктан курка торган була һәм әлеге куркуын җиңә. Ә күптән түгел җиңелергә дә өйрәнде дип белдерде Аделя. Бүген шундый матур көн, ә миңа укуга барасы бар. Бәхетлеләр туа диеп язда, сыер ышыклары кунап сайрый талда. Мин гашыйкка шулай тыйыламын, күзен кысып көлә күктә айда. Рәхмәтлемен һәр туасы таңга, әти-әни якыннарым янда. Бәхет өчен тагы ни кирәк соң, шатланам мин рәхәт булгач җанга. Рәхмәтлемен һәр туасы таңга, әти-әни якыннарым янда. Бәхет өчен тагы ни кирәк соң, шатланам мин рәхәт булгач җанга. Ни булды миннән сорамагыз, әйтә алмыйм янам ялкыннарда. Ике битем пешеп басулана, сизмим тунганымны салкыннарда. Рәхмәтлемен һәр туасы таңга, әти-әни якыннарым янда. Бәхет өчен тагы ни кирәк соң, шатланам мин рәхәт булгач җанга. Кушкайларда сөйенгәннәр язга, агачларда төренгәннәр назга. Үтмә яшьлек, үтмә үсмер чагым, туктап торшы димез зинһар азга. Рәхмәтлемен һәр туасы таңга, күгем аяз якыннарым янда. Бәхет өчен тагы ни кирәк соң, шатланам мин рәхәт булгач җанга. Рәхмәтлемен һәр туасы таңга, әти-әни якыннарым янда. Бәхет өчен тагы ни кирәк соң, шатланам мин рәхәт булгач җанга. Шатланам мин рәхәт булгач җанга. Тапшыруыбызның темасы тормыштагы җиңүләр. Барыгызның да җиңүләре бардыр. Иң мөһиме аларны үткәреп, алга атлый белү. Без дә шулай ук алга атлыйбыз. Киләсе резидентыбызны тыңлыйк. Жылы яңгыр булып килсәң, үзем сиңа гөлләр булыр.
болып қонсаң, өзім сиңа шәшәк атармын, яшәу берген бәхетім деп, сине атармын. Адашып бар йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Адашып бар йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Синең җилләрдә. На-на-на-на-на. На-на-на-на. Жылы яңгыр булып килсәң, үзем сиңа гөлләр булармын, тормышыңа гомерлек ям булып тулармын. Адашып бар йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Адашып бар йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Синең җилләрдә. На-на-на-на-на. На-на-на-на. Тавыш 123 коды астында хит парадыбызда катнашучы Илдус Валиевка да чират җитте. Кайтабызда китәбез композициясын башкаручы егет өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Бик күңелле җыр. Карыйк. Başkasını aldın mı? Aldım yine aldım. Annenin bankalarını aldın mı? Vallahi unuttum. Тамырларыбыз авылдан, biz авылда үскәннәр. Матур тормыш бәхет дип, тик авылдан киткәннәр. Матур тормыш бәхет дип, тик авылдан киткәннәр. Китәбез дә, кайтабыз да китәбез. Олымыз син, кешемезсин, китеп, кайтып, гомерләрне үтәбез. Китәбез дә, кайтабыз да китәбез. Олымыз син, кешемезсин, китеп, кайтып, гомерләрне үтәбез. Әти, әни, туганнар дип, üzülüp dura üzek. Canğa dava bulsun üçün, avul havası kirek. Canğa dava bulsun üçün, avul havası kirek. Gidəbiz də, qaytabız da gidəbiz. Olmaz sin, kişimizsin, gidip, qaytıb, gönürlərni ötəbiz. Gidəbiz də, qaytabız da gidəbiz. Olmaz sin, kişimizsin, gidip, qaytıb, gönürlərni ötəbiz. Ayda yürsek mi işlesek de, Күңел хаман авылда,
Hatta jırga da solabız, hatta jırga da solabız, soğnuğumuz hakkında. Hatta jırga da solabız, hatta jırga da solabız, soğnuğumuz hakkında. Kitəbiz də, qaytabız da, qaytabız da kitəbiz. Allah'ımız sen kişimizsin, kitib, qaytib, qaytib, kitib, gümürlərini ötəbiz. Kitəbiz də, qaytabız da, qaytabız da kitəbiz. Allah'ımız sen kişimizsin, kitib, qaytib, qaytib, kitib, gümürlərini ötəbiz. Allah'ımız sen kişimizsin, kitib, qaytib, qaytib, kitib, gümürlərini ötəbiz. Gümürlərini ötəbiz. Kitəbiz də, qaytabız da, qaytabız da kitəbiz. Allah'ımız sen kişimizsin, kitib, qaytib, qaytib, kitib, gümürlərini ötəbiz. Bankalarını atmaytınız yaramı? Бүгін татар эстрадасы гына түгел, бар татар милләте зарыгып кеткән Татар җыры эстрада фестиваленең лауреатлары билгеләнәчәк. Билетлар аларга өлгермәгән булсагыз, Татмус ТВ каналының туры трансляциясына карамый калмагыз. Бу грандиоз чараны сез үз күзләрегез белән күрергә тиеш. Şuda minəm üçün şiksiz sur şatlıq nurla qaraş kengəş aqıl sözü күңел üçün özü bir saflıq ətiyanni nazın tıyıb yaşav Бәхетімнің зурдан зурысы Йөрәгемдә сезнең өчен яши Хөрмәтемнең шиксез олысы Uzun ömür сәламәтлек телим Ямле булсын һәр бер көннегез Күмелмәсен еллар авазына Чәчәк атсын тормыш гөлегез Әтияни назын тыйып яшәү Бәхетемнең зурдан зурысы Йөрәгемдә сезнең өчен яши Хөрмәтемнең шиксез олысы Гөрләп, яшик әле җырлап Уран түрдән күңел түрендә Әле дә ярай сез бар диеп һәр чак Кабатлыймын менә бүген дә Әтияни назын тыйып яшәү Бәхетемнең зурдан зурысы Йөрәгемдә сезнең өчен яши Хөрмәтемнең шиксез олысы Әтияни назын тыйып яшәү Бәхетемнең зурдан зурысы Йөрәгемдә сезнең өчен яши Хөрмәтемнең шиксез
Исемнең шиксез олысы. Илнар Акрамов бүгінгі көндә иң зур җиңүләрнең берсе дип Казанда үткән универсиадада тавыш режиссеры булып эшләвен әйтте. Ул вакытта студент кына идем әле. Шуңа карамастан яхшы гына эшләп чыктым. Моның белән бик горурланам, диде җырчы. Шақты көп сірлер жайылғандар, не күттің сүнде, тәрәзіңде, янмады үзіліп күтсәмді. Әлі ятларға тияр болдың, шушы қараңғы мезгіллерде. Бұлыт қаплаған яқты айна, салқын җилләр бәгырьгә үтә. Тәрәзәңдә ут янмаса да, шашкын күңел барыбер көтә. Эх, нәнәй-нәнәйем дип дәвәнисен зурлаучы Айгөл Миндиярова тормыштагы иң зур җиңүен үз-үзенә ышанып бар эшне дә башкару дип саный. Айгөл Миндиярова өчен 1320 номерына тавыш 118 кодын юллагыз. Яшен бер дә санап тормый, шундый шаян нәнәем.
Тормыш бит ул мөгъҗиза җыры белән хит парадыбызда катнашучы Венер Нургалиев җиңүләренең барлаганда яшь чакларын искә алды. 9-нчы сыйныфта татар теле һәм әдәбияты буенча республика олимпиадасында беренчелекне яулаган идем. 2015 елда Шүмеш Йылдыз хит парады лауреаты булдым. Иң шәп уңышларым дип белдерде җырчы егет. Яшьлек тавышы хит парадының 3нче урынына лаек дип табылган җырчысы. Buzlarında Batırta iken tırmış Kilgensin iken bu jirge Yanıp yeşerge tırış Tuldırsa da, yandırsa da Tırmış bir tulmuk ciza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep gize Tuldırsa da, yandırsa da Tırmış bir tulmuk ciza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep gize Yaxşısında, yamanında Kürsete ul koy vakit Kimlersin tuygan iken Bu dünyаны yaratıp Tuldırsa da, yandırsa da Turmuş bit ul mugjiza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep gize Tuldırsa da, yandırsa da Turmuş bit ul mugjiza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep gize Şekke kalsın işin Jirne bizeni kırak Kışlarda bit yollar yara Dışarıga büyük yırak Tundırsa da, yandırsa da Turmuş bit olmuk ciza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep gize Tundırsa da, yandırsa da Turmuş bit olmuk ciza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep gize Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep gize Dünyanı inglep gize Тамада буларак туй үткәрүен Рамиз Галиев зур җиңүгә тиңләде. Куркуларымны җиңеп, бик яхшы алып бардым дип искәртте җырчы. Шулай Рамиз үзенең тәүге альбомы белән горурлануын да әйтте. Алда да уңышлар телибез сиңа, Рамиз, һәм җырыңны тыңлыйбыз. Хит парадыбызның көмеш медалиясе. Yakta yıldızlar Yirakka däşe Barda yakında Sina yenişe Hıyal kanatı Üsseyin nerede Turmuşka aşa Büyük köklerde Bəxtinin əliyin nurlansın Kişer yılğan yirak yol olsun Sözlerinden şerbet daralsın Düşmanların dost bolup kalsın
Yüreğini tınla hıyallarına Şınlaşsın yaptı oylarda Yazmışına bugün özün koca Barısı da senin kollarda Көктен қарасам, барда бір ұшта Бұ дүния бұ жер, өзі тамаша Изгі қиялар ашар тұрмышқа Барсы да болыр, көклер болышса Бәқітіңнен ең нұрлансын Кешер елған ерақ ел алсын Сөзлеріңнен шербет таралсын Düşmanların dost bolup alsın Yüreğini tınla hıyallarda Şınlaşsın yaptı oylarda Yazmışına bugün özün koca Barısı da senin kollarda Pa-pa-pa-para-param Pa-pa-para-param Pa-pa-pa-para-param Parararaparam Hıyal kanatı Örülsün kökке Iş hıyalında Бар büyüklükке Süyü yaratı Kil gümürlükке Bizning көңілге Dertli yürekке Бәхетіңнен ең нұрлансын Кешер yılgan yirak yol alsın Sözlerinden şerbet taralsın Düşmanların dost bolup kalsın Yüreğini tınla hıyallarda Şınlaşsın yaptı oylarda Yazmışına bugün özün koca Barısı da senin kollarda Pa-pa-pa-para-param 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 Parararaparam Pa-pa-pa-para-param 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 Parararaparam Hey! Яшьлек тавышының гел алдынгылар рәтендә торучы Раил Гизатуллин елына 10 тапкырдан да артыграк төрле конкурс фестивальләрдә катнаша икән. Катнашып кына да калмый, гел алдынгы урыннар яулап җиңү белән кайта. Аллага шөкер, дус туганнарым миңа ярдәм итеп тора. Алда да җиңүләрем булыр дип ышанам ди ул. Уңышлар, Раил. Яшьлек тавышының беренче урынына лаек җырчысы сезнең экраннарда. Карыйбыз.
шул, курыкмагыз, дуслар. Яңа адым ясарга, тормышыгызны үзгәртергә курыкмагыз. Шул вакытта гына зур җиңүләргә ирешә алырсыз. Ә менә татар җыры номинантлары бүген ничек куркадыр? Аларның барысына да уңышлар теләп, мин Диана Таҗетдинова сезнең белән сау булашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.